Мәхәббәт аны менә кул белән тотып, күтәреп, апарып, ыргытып булмай. Ул әйбер түгел. Сез бит пятерочкага, магнитка барып, аны бит сойлап, миңа зуррак мәхәббәт, миңа авыррак мәхәббәт, миңа тәмнерәк мәхәббәт, аны алай да булмай. Мәхәббәт ул килә. Килгәч, аны сизәсең, башта сөйләшәсең. Анасы кулларны тотсаң инде әзрәк, кочаклашып алсаң инде, ләктем диеп аңлайсың аннан соң. Ә үпшеп тә алсаң инде подъездда озаткач, аннан соң инде мин баттым диеп уйлайсың инде. Шулай итеп мәхәббәтне кирәк сакларга. Менә ул булса мәхәббәт, ул булай инде. Менә аны сакларга кирәк. Менә аңыңар көрәшергә кирәк. Менә бер кызның булды мәхәббәт. Ул җегет 10 елга зур. Ул җегет 2 тапкыр өйләнгән була. Ул җегет 15 елга бәләкәйрәк була. Аңар уйларга кирәкми. Мәхәббәт булса, булай инде ул. Сез аны сизәсез, сез аны саклайсыз и җөртәсез, и аны кирәк менә үстерергә кирәк, сыпарга кирәк, сыпырга кирәк. Смена обстановки диләр инде, да? Азрак бер вакыт очрашмый торга кирәк. Квартира үзгәртеп, кием салым үзгәртеп, менә булмаса да, мәхәббәт булса, сез аңнарга тиеш. Мәхәббәтне барып магазиннан алып булмый. Аны сакларга кирәк, тырышырга кирәк. Мәхәббәт ул Алла Тәгалә биргән нәрсә ул. Без бит мәхәббәт бездә ичтә булгач, без бит үзгәрәбез. Безнең бит күзгә нур керә. Безнең бит күз кораллары икенчеләй була мәхәббәт ичтә булса.